Балаларның үз яшьтәшләре яки өлкән яшьтәге сыйныфташлары тарафыннан кыерсытылу буллинг дип атала. Менә ата-анага үз балаңа карата буллинг кулланылганын ничек аңларга? Ата-ана борчулы билгеләргә вакытында игътибар итәргә тиеш һәм бу бик мөһим. Иң беренче чиратта инде бала ачыктан-ачык мәктәпкә барырга теләмәү турында әйтә. Мәктәпкә барырга теләми, кыерсытулар турында бәлки кыска гына әйтеп китә торгандыр. Баланың йокы килә башлый. Ул һәрвакыт шундый йокымсырап йөри. Нинди генә уңайсыз халәттә булмаса да йоклап китәргә әзер. Баланың кискен кәефе үзгәрә. Аппетиты начар була. Яисә ул киресенчә бик шамадан тыш артык күп ашый башлый. Бала шулай үзендә дидер борчулы хисләре туя башлый. Дидер авыртулар уйлап таба, курка башлый, монстрлардан, биеклектән, судан, авырулардан үзенә шундый борчулы билгеләр таба башлый үзендә һәм курка башлый. Невротик күрсәткечләр бар монда. Бала башындагы чәчләрен, кирпекләрен, кашларын йолкый башлый, тәнен тырный, тырнакларын кимерә башлый. Менә шундый невротик. Үз-үзенә карата агрессия. Бу аутоагрессия дип атала. Чөнки ул шул булган тойгыларны үзендә берничектә сыйдыра алмый, аны ничектер тышка чыгара башлый. Ул башка балалар белән аралашырга теләми. Яшьтәшләр белән мәктәптә генә түгел, урамда йөргәндә, балалар площадкасында мәйданчыкта уйнаганда, яисә бәйрәмнәргә, туган көннәргә барганда яшьтәшләреннән качып йөри сыман башлый. Менә шундый билгеләрне күрә башлагач, әлбәттә инде беренчедән бала белән сөйләшергә, нинди проблемага дучар булганын сорашырга кирәк.